Нәрсә соң ул бәхет? Кайда соң ул? Аны кем күргән? Бәлки әле күрүчеләр бардыр. Сорап карыйк кемдер берәүдән. Ятим бала әти-әни дияр. Бәхет нәрсә ул дип сорасаң. Аштан тилмергәннәр ипи дияр. Байлык дияр туктан сорасаң. Иң зур бәхет тыныч тормыш дияр. Яу кырыннан кайткан шын ирләр. Бәхет үлем дип җавап бирер. Газаплардан туйган ширлеләр. Бәхет сөю дияр романтиклар. Сәламәтлек дияр бик күпләр. Хезмәт дияр хезмәт сөючеләр. Йокы дияр ялкау адәмнәр. Ә минемчә, бәхет бит ул дуслар, аны эзләп таба белүдә. Яшәүеңнең ямен, тәмен тоеп, бәрәкәтле гомер итүдә.